Сәлем достар! Эфирда Татмус ТВ телеканалының иң шәп тапшыруларының берсе шоу біз. Демәк, татар эстрадасы йолдызларының яңалыкларын сезгә дә сөйләр вакыт. Аларның барысын мин, Рената Тей, инде тупладым. Шулай булгач, озакка сузмыйм. Башлыйбыз. Татар-башкорт эстрадасының танылган җырчысы Элвин Грей тамашачысын шаккаттыруын дәвам итә. Җырчы барыбызда яттан белгән, яраткан җырларның берсе Уфтанманы оркестрга кушылып башкарды. Әлеге видеоны ул социаль челтәрендә урнаштырды. Моннан чыгып, күпләрнең авызы томаланды дияргә кирәк. Чөнки тамашачылар еш кына Радикны менә оркестр белән җырлап карасын әле дип тәнкыйтьле иде. Молодец, Радик, синнән яңа хитлар көтеп калабыз. Татар эстрадасының иң танылган сәяхәтчесе Лилия Хайруллина бу юлы Америка якларына юл тоткан. Җырчы Майамида ял итәргә киткән. Ләкин менә аның киемнәре һәм кирәк-яраклары тулы чемоданы Мәскәүдә калган. Лилия Хайруллина бу хакта Instagram аккаунтында язып чыкты. Багаж югалды дип белешмә хезмәтенә шалтыраткан идем, анда автоответчик тора. Шуңа күрә әлеге чемоданның кайда икәнен белмим. Тормыш өчен кирәкле кайбер әйберләрне сатып алырга туры килде ди ул. Лилияның әле бу сәяхәттән соң тагын бер сәфәргә чыгасы бар икән. Анысында да ул чемодансыз йөриячәк. Лилияның бик күңелле башланмаган яллары күтәренке кәефтә тәмамланыр дип өмет итәбез. Башкортстанның ат казанган артисты Марат Шайбаков тамашачыларына әнисенең хатынына нинди күчтәнәч алып кайтуын күрсәтте. Җырчы әбисен бер коробка бройлер һәм берничә каз бәбкәләре белән сөендергән. Әлеге кыска видеоны карап үтик. Пойдем. Менә хөрмәтле дуслар, авылдан тиеп кенә китәсез дисез. Без белән алып та кайта беләбез, күрәсезме? Күп пешереш үрдәкне, шөйез. Әлегә эш күп монда. Җәй буена эш итәрлек эшләргә. Алай гына да түгел. Җырчы үз куллары белән шибиләр һәм бәбкәләр өчен җим сала торган савытлар да ясап биргән. Шәп җырчы гына түгел, уңган кияү дә икәнсең әле, Марат абый. Молодец. Ел әйләнәсендә бер дә арымый. Сезгә яхшы кәеф таратучы Татар радиосы коллективы белән сез инде таныш. Алар уздырган чара концертлардан репортажларны күрсәтеп торабыз. Ә менә бар татарларны йокыдан уятучы Уян Татар 7:00 агентларын белеп бетермисездер. Ә Байбулат белә. Һәм хәзер безгә дә сөйләр. Шоу безнең репортажында Уян татарлар белән уянабыз. Сәлам иптәшләр. Аңлавыгызча, без бүген барыбызда яратып тыңлый торган Татар радиосының студиясында. Яраткан радиостанциябыз үз эшен ничек башлап җибәрә? Иртәнге эфир диджейларының, иртәнге эфир алып баручыларның йокылары туямы? Әлеге сорауларга җавапны барысында алдагы мизгелләрдә белербез. Шоу без башлыйбыз. Менә дуслар, Татар радиосының студиясы, менә сез яратып тыңлый торган агентлар, сәламнәр, егетләр, кызлар, ничек хәлләрегез, Йолдыз, сәлам. Рәхмәт. Рамил, сәлам, ничек кәефләр? Кәефләр яхшы. Аяз, сөйләп җибәр, ничек кәефләрең? Искиткә, чөнки без уятабыз, без яхшы кәеф бирәбез халыкка. Без биргәч инде без аны чыганагы булаш. Әлбәттә, иң беренче чиратта кәеф бездә югары булырга тиеш. Күтәренке, искиткеч. Үзегезнең менә инде бик еш бирелә торган сорау, йокыгыз туямы? Шушында килеп җитәргә. Бер авыздан җавап бирәбез бөтенебез. Әйдәгез. Әлбәттә, я! Йолдыз, радио алып баручы буларак, бу елны гына алынса да, коллективта үз урынын табып өлгерде инде. Бала чагында малайлар белән сугышып биргән кыз баланың кыюлыгы үсеп җиткәч тә кирәк булган, күрәсең. Рамил Шәрәфиев, Кенәр егете. Дуслары аңа яратып Шурик дип эндәшә. Татар радиосында 2015 елдан бирле эшли. Танылып килгән әлеге алып баручының өйләнмәгән икәнен дә искәртеп узарга кирәк. Кызлар игътибарына әлбәттә. Гаяз Гайсин, көн сайын эфирга дип Арчадан килеп йөрүе белән дан казанган алып баручы. Радио тыңлаучылар әлеге әфәнденең көлүен бик ярата. Көне буена җитәрлек энергия алабыз дип аңлаталар.
көй язучы кеше кем дип атала? Самолеттан нәрсә киеп сикерәләр? Шашны киеп тора ул нәрсә? Шыбыксыз интернет. Мунчада чабыну урыны. Шоколадлы туңдырма ничек атала? Утын кискәндә нәрсә коела? Зур кылаклы мультфильм герое. Молодец. Соңгы сорауны биреп тормыйм. 8 тулы җавап. Әлеге тавышны бүген Гаяз чыгарачак. Белерләр микән? Һәм гомумән ничегрәк була? Әлеге әйбер шулай бергәләп күзәтик яме? Чәме? Менә дуслар, әлегенә күрсәткәннәр иде, әлеге тавышны чыгарганнар иде. Күпме кеше шул вакытта яза башлады. Гаяз, бу гел була торган әйберме? Әлбәттә була торган әйбер. Монда 20-30 кимендә шуның кадәр хәбәр килә. Һәм күрәсезме, бүген күргәнебезчә монда вариантлар күбрәк. Безнең инде вариант булырга тиеш. Монда күрәсезме, монда ат чыгып качты диләр, барабанщик диләр, Данир Сабиров дип язалар, степиюче һәм башкалар. Монда укый китсәң, кызык. Шулай да җиңүчене ачыкларбыз алга табаймы? Шулай дип дуслар, менә тавышны Гаяз чыгарган иде. Кем эшләде моны рубрикасында? Там күпчелек кеше дөрес җавап бирде. Кем җиңер микән әлеге рубрикада? Исеме юк. 80-81 саннарына тамамланган абонент тиз генә исемегезне язып җибәрегез. Әйдәгез, 5-ка кадәр саныйбыз. Әгәрдә ул 10-га кадәр саныйбыз. Әгәрдә исемен язарга өлгерми икән, чыгып китте әле ул бөтенләй WhatsApp'тан. Яңа гына фотографиясын алыштырды. Шулаймы? Альбина. Җиңүче булып Альбина исемле тыңлаучы Хәмидаңа Татар радиосыннан истәлекле бүләк булачак хәтта. Гаяз, Рамил, Йылдыз, менә әйтеп җибәрегез әле сезгә инде иң популяр бирелә торган сорау турында. Бу ничәдә торасыз? Менә әйдә Йылдыздан башлап җибәрик. Мин турам 5-тә. Рамил, 6 тулганда. моны инде Гаязга аерым сорау кебек бирергә кирәкме? Чөнки Гаяз ничәдә торасың әле? 5-нче яртыда. Яртыда һәм ничә сәгать эчендә Арчадан Казанга килеп җитәсең? 50 минут якынча. Әйе дуслар, менә Гаяз нәкъ Арчадан хәтле килеп йөри үзенең яраткан эшенә. Ничек ияләштегез гомумән? Менә ансында Йылдыздан башлыйм, чөнки Йылдыз әле яңа кеше. Йылдыз авыр булдымы? Дөресен әйткәндә авыр булды. Чөнки мин йокларга ярата торган кеше. Шул хәзердә йокларга яратам, ләкин иртә торам. Рамил, Мин ничектер җайлырак булган кебек. хәзер Ятуы авыр, ничектер вакытында ятырга авыр. менә ничәдә ятасың? Ничәдә ятырга кирәк? Ә син ничәдә ятасың? 11-дән дә калырга ярамый бит, инде 1-7 сәгать йокларга кирәк. Ләкин җәй көне кая 11-дә ятасың? 12-гә китәргә мөмкин, 1 китәргә мөмкин. Һәм иртә белән шуны һәм сүгәсең иртә белән үзеңнән. Рамил, ничә вакытында син ятмыйсың бит? Гаяз, Мин инде авыл малае буларак кичкенәдән гадәттә йокларга ятканда улым иртәгә шуны эшлисе бар. Иртәгә пешәнгә барасы бар, иртәгә көтү куасы бар диләр. Шуңа теге русча әйткәндә үзең настроив итеп куясың бит инде. Шуңа күрә иртәгә эфир дисең, ятып йоклыйсың, һәм 5-нче яртыда торасың, инде телисең, теләмисеңме? туры буламысың? Туры килә куя барасың. Ә менә соңга калган булдымы дип бу теге җүләр сораулар. Ни булгандыр инде шушы йокыга карап. Юкмы ни? Минем соңга калган булмады. Менә күрәсеңме, Рамилнең булган. Рамил, синең Гаяз синең булдымы? Минем булмады. Алайса Рамил, син сөйләп җибәрсәң, ничегрәк булды? Качан булды бу? Ялгышмасам, без Эрмитажда менә шушы безнең компания торган бер кичәдән соң, икенче көнне миңа эфирга кирәк иде. Һәм мин әзеңдән соңга калдым сәгатьтә 20 минутка. Шулай. Күп түгел бит инде, Минем өчен күп түгел иде. Менә гомумән алган сөйләп җибәрегез әле, эшегез менә ничек башлана, нәрсәдән башлана? Менә килеп кирдегез дисез, ишектән студиягә бит, алга таба нарсың нишлисез әле? Әлбәттә ишекне атлау, бусаганы атлау, без бер-беребезгә берәр шутка ыргытабыз, чөнки кайфны күтәрә кирәк бит инде. Коллективта башта беренчедә яхшы кайф булыр тиештер. Аннан соң без кешеләргә тарата башлыйбыз. Яңалыклар караштырырга буласың инде. Дөньяда ни хәлләр булган, нәрсә әйтергә ярый, бүген нәрсә әйтергә ярамый. Шул иң мөһиме кайф яхшы булсын. Килеп теге быегып, йокы туймады дип зарланып утыра башласаң, ничектер әлеге кайфны син бит шушы радио алгычлар аша бит кешегә дә чыгарга мөмкинсең. Шуңа күрә андый берне калдырабыз каядыр аста беренче этажда. Менә әйтегез әле, менә көндә бер үк эшне эшли торган әйбер бармы монда? Мәсәлән, нәрсәдер чыгартырга, нәрсәдер эшләргә, менә бармы шундыйрак эш? Йылдыз. Бар әлбәттә эфирга чыгарга кирәк. Көндә. Безнең бит инде рубрикалар гадәттә шулык рубрикаларны эшлисең, үзеңне
әзірлейсің, компьютерны қабызасың, һәр берсенең вакыты салынган. Ничек дип әйтим, теге зур гына, ул бит инде зур көчле машина безнең бу Уян Татар 7:00 агентлары тапшыруы. Шулай бит, ультра кичкенә детальләрдән, ягъни рубрикалардан һәр берсен җыйгач, менә шул килеп чыга безнең программа. Һәр бер рубрикага әзерләнергә кирәк үзенчә индивидуаль рәвештә. Бу эшләрне сез бүлеп бирәсезме яки инде кемдә булса аерым кеше генә башкарамы? Бүленгән бөтенсе дә. Менә әйтегез әле, бу тапшыруның алып баручылар арасында дидашчина дигән әйбер бармы? Юк. Тукта, сездә Йолдыздан сорыйм әле. Юк, андай бер. Менә сез бит инде теге һәрберегез яңа кешеләр янына килеп кысылдыгыз, теге килеп кердегез. Бер кеше дә сезне кимсетмәде, сезгә теге кимсетү түгел, берәр ни теге өстәмә эш биреп, эшләтеп, андай берләр булдымы? Инде булсын, кем безне кимсетә ала? Сиңа акча түләгәннәр кебек име? Син теге кирез. Бездә андай бер бар, мәсәлән, яңа гына эфирга килгән кеше бер тапкыр сыйларга тиеш үзенең коллегаларын күп итеп анда әйтик, пиццалар алып килә, тортлар алып килә. Йолдыз белән һаман да пиццасын пешерә бугай әле. Моның турында миңа әйтүче булмады. Хәзер сөйләп утыра, менә нигә камерага сөйләп. Әлере шоубыз бар, сиңа пицца пешертер өчен, шулаймы? Шулай. Менә сез бит инде гел эфирда түгел, мен җырлар барган вакытта менә эфирда утырганда, студияда утырганда, эфирдан тыш берәр ни кызыклы хәлләр буламы дип сорамын. Була, менә нинди кызыклы хәлләр була? Менә әйтә Гаяздан сорыйк әле. Гаяз безнең көләргә ярата, безнең бик күп тыңлаучыларыбыз әйткән бар, Гаязның көлүе буенча гына якым туя дип, теге шул хәтле ямсыз көлә дип әйткәннәр бар инде. Ой, әйткәнемчә инде һәрбер ничек дип әйтим, һәрбер сәгать үзенә күрә бер тарих, шуңа күрә аерып кына әйтеп булмый инде. Була төрле хәлләр, ничек дип әйтим, ляплар килеп чыга инде русча әйткәндә, ул минимум ярты сәгать көлә минем яннан. Ну, моның бит начарлыгы юк. Шәхсән үзем начарлык күрмим. Кәеф күтәрелә, көләсең, әгәр дә син елмаеп, көлеп, яхшы кәеф белән радиодан сөйлисең, ул күчә синең тыңлаучыңа һәм алар сиңа рәхмәт укып көн дәвамында әйтергә кирәк, яхшы кәеф белән үзләренең эшләрен башкарып иләренә кайталар. Менә шуңа өстәп тагын сорыйсы килә, талашканыгыз бармы сезнең монда студияда? Берәр нәрсә өчен теге бәхәсләшеп, талашка. Бәхәс була инде, тур эфирда булган мөмкин бәхәс. Булай талашкан юк. Юк. Ни күрмим әле мин монда. Мәсәлән, сәбәп. Егет кеше, мәсәлән, кыз кеше белән талашып утырсын инде, маслы бар. Син Йолдызыбыз. Безнең 7 май радио көне булганда бик зур радио марафон булды. Сез инде ничә сәгать утырдыгыз эфирда? 12 сәгать, иртәнге 7-дан кичке 7-гә кадәр утырдык. Күп кенә рубрикалар, шул исәптән элек халык күңеленә ятып, инде кулланылыштан вакытлыча чыккан дип әйтим. Шулар эфирга кайтты. Кыскасы күңелле генә эфир булды. Һәм әлбәттә кунаклар безне радио көне белән котлап, үзенең тәмле күчтәнәчләре белән бирегә агылды ул көнне. Көне буе кичкә кадәр. Менә гомумән алганда өстен карап әйткәндә авыр булдымы әлеге 12 сәгатьне утыру яки инде сизелмичә дә узып киттеме? Ничектер. Әйдә Йолдыз авызын ача башлаган иде. Юк, бер дә авыр булмады. Миңа ошады, мен бит бу егетләрне яратам, алар белән эшләргә аеруча. Рамил? Юк, ләкин кичкә таба инде теге ничектер башның эшчәнлеге генә ничектер кимеде дип әйтим соң инде КПД әйтә фик файдалы эш коэффициенты төште безнең. Башка яктан әйбәт. Ләкин иң мөһиме тыңлаучыларга ошады име? Ошагандыр дип ышанасы килә. Мөһиме шунысы. Менә инде хәзер сезнең белән бер кичкенә генә ярыш кебегрәк әйбер уздырасы килә. Бу инде үз чиратында имтихан кебек таба барыр. Менә сездән сорыйсы килә бит. Сезнең менә сез бит инде хәзер Уян Татар 7:00 агентларының яшь составы бит. Сезгә хәтле дә күпме кеше монда утырды, шурнарда утырды. Беләсез микән сез менә сезгә хәтле кем эшләгәнен, әлеге кәнәфиярда кем утырганын беләсез микән? Менә әйдә бу яктан башлык, Гаяздан башлык. Менә Гаяз, син кемне алыштырдың әлеге тапшыруда? Мин Алмаз Гыйлметдинов урынына килдем. Шәхсән аның кәнәфиендә хәзер утыра Рамил Шәрәфиев. Шуңа аңа хәтле, Алмаз Гыйлметдиновка хәтле кем утырган әлеге кәнәфидә? Әлбәттә Булат Бәйрәмов. Мин бераз, әлеге кәнәфидә түгел, менә әлеге теге Булат Бәйрәмов түгел. Лилия Кадирова. Юк, Лилия Кадирова бит ул безнең гүзәл зат. Тагын бер кеше калды, менә мин беләм, Рамил дә белергә тиеш аны. Безнең якташыбыз Ильяс Газиз. Әлбәттә. Так, Рамил, сиңа бу сорау җиңелрәк. Сиңа миңа калса бер генә кеше ялгышмасам, мен сиңа хәтле. Ул да булса, Булат Бәйрәмов иде. әйе. Иң авыры монда Йолдызга. Йолдыз, сиңа әйдә, сиңа хәтле кем утырган әлеге кәнәфидә? Лилия Кадирова, Лейсан Таишева. Җитәр. Як, әйдәгез үз-үзегә алкышлап алыгыз әле. Әйбәт булды.
Гаяз, әле генә яңалык кирәк иптәшләр дип кычкырып җибәргән идең. Бу көндә күзәтелә торган әйберме? Һәм нинди яңалык бу, әйт әле. Әлбәттә көндә күзәтелә торган яңалык гадәти хәл, чөнки безнең уйнатыла әлеге вакытта кызыклы гына рубрика алдама мине дип атала. Без тыңлаучыга бирәбез 3 яңалык. Шуның 2 яңалык ул гадәти булган яңалык, дөньяда булган хәл дөресендә біз аны алабыз интернет шилтәреннән яки булмаса башка масса күләм мәгълүмат чараларыннан. Һәм 3нче яңалыкны без инде үзебез уйлап чыгарабыз. Без аны яшерәбез, ул беренче булырга мөмкин, икенче исә өченче булырга мөмкин. Менә шул ялган яңалыкны теге 2 яңалык арасыннан айырып бирә алса безнең тыңлаучы, без әлбәттә тапшырабыз әнә тегендәй матур гына бүләкне яки башка бүләк. Син хәзер кайсы яңалык турында әйтәсең? Ялган яңалык турындамы? Нәкъ менә шул ялган яңалыкны уйларга кирәк. Без моны хәзер өчәүләп уйлаячакбыз һәм тыңлаучыга бирәчәкбез туры эфирдан. Ә менә әлеге ялган яңалыкны эфирга чыккач кына уйлап тапкан булдымы? Бер юлы шулай булды. Нәрсә өчендер, ничектер башка рубрика белән ничек дип әйтим, игътибарны читкә юнәлтү булдымы икән? Әллә монда эфирдагы техник сәбәпләр аркасында шулай булдымы? Хәтерләп бетермим. Шулай булды. Инде шалтыратучыны кабул иттек. Ничектер безнең яңалык әзер түгел. Һәм Рамил әйтә, әйдә ди, бир яңалыкларыңны ди, минем монда язылган 2 яңалык гадәттәгечә, һәм өченчесе ничектер машинально килеп чыкты. Һәм иң кызыгы, безнең тыңлаучы ул яңалыкны белә алмады. Ул җиңелде. Менә бүген әле уйлап тапмадыгыз әлеме ялган яңалык? Юк, хәзер 2 минут вакыт бар безнең. 2 минут эчендә чыгачак безнең яңалык. Әйтмешә, радио өчен 2 минут ул бик күп. Без бит команда. Без көчле. Уңышлар сезгә. Йолдыз бик күп кеше кызыксына, шушында менә әлеге урынга, шушы радиога ничек килеп эләктең? Әйтеп җибәр әле. Мин моңарчы, монда килеп эләккәнче КВНда уйнадым Татар лигасында. Инде һәм анда жюри әгъзасы булып, һәрдаим безнең радиобызның баш мөхәррире Айваз Садыров килә иде. Һәм менә Рамил, ул да КВНда уйнаучы кеше иде безнең. Шуннан без танышып киттек, мине күреп алдылар, мине чакырдылар. Шул рәхмәт әйтәсем килә. Шулның КВН аркылы мин монда эләктем. Менә Татар радиосының Instagram аккаунтында синең бит инде үзеңнең рубрикаң чыгып бара, бит менә төшләр турында. Менә безнең караучыларыбызга да әйт әле, син дөрестән шундый фантазияң шундый көчлеме яки инде бу синең дөрестән көндә күрә торган төшләреңме? Юк, мин көн саен төш күрәм мин. Аның күбесе дип әйтим, аның күбесе чыннан да мин шулай күрәм төшне. Ул көн саен чыкмый хәзер төш игътибар иткән булсагыз, көн аралаш әйтсә 2 көн аралаш була ала. Кашан төш күрәсең шул вакытта чыга? Әйе, мин чыннан да минем, фантазия беразына кушып та җибәргәнем бар инде, ялганламый мин. Су салып, әйме, башкаларга әйтмичә генә. Була анда бер була. Бүтән ала эшләмәйме? Эшлим. Егетләр, кызлар, менә узган атнада безнең тапшыруга Булат Нигъмәтуллин килгән иде. Һәм инде бүләксез килмәде. Безнең Булат әфәндебез безгә бик шәп истәлекле бүләк алып килде. Менә хәзер инде сездән дә сорыйсы килә. Бармы сезнең дә безнең менә Татмустов телеканал караучыларга берәр бүләк, без аны уйнатачакбыз. Сезгә дә яхшы булачак, безгә дә яхшы булачак, тамашачылар да шат булачаклар. Бармы дибер? Безнең эфирда да уйнатыла торган бүләкләребезне бергә булдык без бүген дә шушы хөрмәтле тамашачыларга. Һәм әйтегез монда. Фокус күрсәтимме? Фокус. Йолдыз Гаяз бик әйп. Менә улай. Ане, бу нәрсә бу? Татар радиосының бу махсус кружкасы, башка кружкалардан аермалы буларак, әлеге кружкадан сез иртә белән чәй эчәсез икән, димәк сез чәй эчкән булып саналасыз. Кич белән эчсәгез? Кич белән эчкән. Сез менә монда кич тапшыруын карагансыз. Һәрбер тапшыруга туры килә торган кружка. Дөресен әйткәндә, бу чәйне суытмый торган кружка. Бугай. Үстен капласан. Менә иң кызыклы комментарий ясына бирәчәкбез без әлеге шукырны дип әйтәбез халык телендә бит. Һәм инде әлеге бүләк сезнеке булачак. Менә әлеге сорауга бар тик бер сүз белән генә хәзер җавап бирергә кирәк булачак. Сезгә һәрберегезгә дә радиода иң яраткан алып барышыгыз. Йолдыз. Үзеңне әйтергә ярамый туры. Миңа Рамил эшли. Мин алай итеп кем дип әйтим соң? Бер сүз белән генә. Мин әйтсәң дә була. Байбулат шей. Кемнәр эшлисең әле безнең? Фәннур эшли. Фәннур. Рәхмәт бик зур, Рамил, рәхмәт. Миңа Рамил эшли. Рәхмәт. Юк, миңа Гаяз да эшли. Рәхмәт. Сәлам.
Йо, Йолдызда ашый дөрестен әйткәндә, дөрестән сез ашыйсыз миңа барыгызда. Хәзер инде менә тапшырыбызның ахырында әйтегез әле, үзегезнең менә шахсан бит инде 7:00 агентларының фанатлары бар, тыңлаучылары бар. Аларга менә рәхмәт сүзләре, аларга сәлам сүзләре, аларга менә бөтен әйтергә теләгән сүзләрегезне менә микрофон тапшырам, Йолдыздан башлыйбыз. Шайтырып дәвам итәбез, яма. Сезнең барыгызга да рәхмәт. Безне тыңлагыз, безнең белән булыгыз, без сезнең өчен эшлибез. Сез дип кенә без иртә белән торабыз, йокларны калдырып һәм барысы да сезнең өчен. Сез безне яратсагыз, безгә шул җитә. Иң мөһиме тамашачы, тыңлаучы мәхәббәт. Рәхмәт. Кемнәр иртә белән уянып безне тыңлый, кемнәр безнең белән уяна, безнең белән алга таба атлый, барыгызга да зур рәхмәт. Кемнәр безне ярата, аеруча рәхмәт. Без дә сезне яратабыз, ә кемнәр безне яратмый, яратырга туры киләчәк. Инде ахырдан мин дә сезнең кебек әйтәсе килә. Тапшырыбызның ахырында рәхмәт сезгә бик зур шоу. Без Йолдызлар турында барысын да беләбез. Ә сезнең белән булдылар алар 7:00 агентлары. Бүгенгә яңалыклар тәмам. Мин, Рената Тей, сезне икенче атнада, шушы ук вакытта Татмус ТВ телеканалында көтеп калам. Күрешербез.